Күн исәмсез мөхтәрәм коллегалар, кадерле кунаклар. Бүген Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында гадәти булмаган пресс-конференция. Без бүген Салават күпере балалар журналы концепциясын әзерләү бәйгесенә багышланган очрашуга җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Шамил Садыков, Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры, бәйгене оештыручы, Зилә Хөснетдинова, Салават күпере журналының баш мөхәррире, Лейла Таишева, 5 яшь аңа, ул әнисе Татарстанның атказанган артисты Ландыш Нигъмәтҗанова белән килде. Һәм Арслан Себагатуллин, Салават күпере журналы укучысы, жюри әгъзасы, ул әнисе театр һәм кино артисты, режиссер Гүзәл Себагатуллина белән. Хәерле көн, исәнмесез. Салават күпере журналының яңа концепциясын әзерләү дигәндә, әлбәттә, без балалар матбугатына бүгенге көндә куелган таләпләр турында сөйләшергә тиештер, иң элек. Шуңа күрә, Шамил Мөхәммәтович, беренче сорау сезгә булыр. Бүгенге көндә Татмедиа тарафыннан балалар матбугатына нинди таләпләр куела? Рәхим итегез. Хәерле көн, коллегалар. Без инде билгеле булганча Татмедиада хәзерге вакытта журналлар һәм газетларның эштәлеген үзгәртү, тышкы кыяфәтен үзгәртү, гомумән аның эшләү рәвешен үзгәртү белән шөгыльләнәбез. Һәм инде әлбәттә бу эшне башларга булдык. Иң төп безнең журналлардан, бала чагаларның иң беренче адымнары ясыйдырган, иң беренче өйрәнә торган шушы журналлардан. Салават күпере һәм икенче булып тора чиратта безнең Сабантуй. Безнең бурычлар нинди алдыбызда тора? Безнең балаларыбызга милли, мәдәни тәрбия бирү эшендә шушы журналның ролен арттырырга иде. Әлбәттә, хәзерге балачага ул журнал белән генә кулланмый, аның дөньяви тормышында YouTube та бар, социаль челтәрләр дә бар, телевизорда ул карый, ул Курчак театрына бара. Гомумән безнең алда тора зур бурыч, Салават күпере теге журнал гына тукталып калмау. Гомумән ниндидер бер милли, мәдәни балалар өчен дөнья барлыкка китерү. Анда булырга тиеш инде, әлбәттә, аның үз идеологиясе, үзенең ниндидер геройлары, үзенең ниндидер бизәлеше. Һәм бу эшкә без чакырдык инде ТНВ каналының Шаян каналын кушылырга, Татарстан китап нәшриятын катнашырга, һәм инде безнең менә шушы Салават күпере редакциясе. Редакция ике юнәлештә эш алып барачак. Бу басма журналының эштәлеген һәм кыяфәтен үзгәртү буенча, һәм икенчесе инде алар алдында бурыч тора. Безнең менә хәзер Татмедианың шушы бинасында ремонт эшләре бара 3 катта. Шул бер катны без тулысынча багышлыйбыз инде балалар өчен, балалар этажы булачак безнең. Бу балалар катында булачак безнең мультимедиа лаборатория һәм студия. Biz инде хәзерге вакытта анда ремонт эшләре бара, студиядан ясаячакбыз. Балаларга төрле программалар яздыру, төрле стримнар, төрле блоклар алып бару өчен махсус мөмкинлекләр тудырылачак. Анда без инде эскизларын әзерләп, аны эшләп җибәрдек. Анда инде мөмкинлек булачак YouTube каналында балалар өчен төрле программалар эшләү мөмкинлеге. Һәм икенче бер мөһим әйбер, бу инде Салават күпере битне безгә 30 ел аңа бир. Бу инде бик иң мөһим, иң кирәк журналларның берсе дип әйтәм, чөнки балалар татар дөньясы белән, милли мәдәни татар дөньясы белән танышуны махсус шушы журналдан башлап җибәрәләр. Безнең бурыч, Зилә белән без аны уйлаштык, ТНВ каналы белән без җыелып, китап нәшрияты белән җыелып уйлаштык, ниндидер яңа геройлар дөньясын барга китерү. Сез инде күпчелегез беләсез, татар халкының битенә милли мәдәни байлыгы бик зур. Безнең бар күпме китаплар, әкиятләр буенча. Дистәләгән, йөзләгән геройлар бар, онытылмаган әкиятләр бар. Менә аларны кулланыпмы, ниндидер рәссамнар белән бергә уртак фикергә килеп, шушы геройлар, яңа ниндидер идеялар нигезендә ниндидер геройлар дөньясын барга китәргә, һәм инде бу эшкә кушылачак соңрак ТНВ белән китап нәшрияты дагы. Менә шундый бурычлар тора безнең алдыбызда. Алга таба әле безнең теге Сабантуй буенча да беренче уйлар, фикерләребез бар. Ансында без соңрак сөйләрбез. Рәхмәт. Аңлавымча инде Зилә сорау сезгә булыр. Бу таләпләргә туры килердәй медиа продукт булдырыр өчен сез ярдәмгә татар халкын чакырырга булгансыз. Бәйге турында тулырак беләсез килә, рәхим итегез. Исәнмесез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Иң элек әйтергә кирәк менә бәйге турында сөйләмәкче булам. Бәйге 2 марттан башлана берсе, Татмедиа акционерлык җәмгыятенең официаль Татмедиа.ру дигән сайт беләсез, менә шунда без элеп куячакбыз нигезләмәсен, тулырак мәгълүмат
иң тулы мәгълүмат шунда булачак. Зинһар, катнашучылар игътибар белән укырсыз. Анда бөтен әйбер шунда язылачак. Концепция дигәндә иң элек без нәрсәне күз алдыбыз? Балалар журналы булып калачак. Шулай бит Салават күпре, шулай ук мәктәпкәчәге яшьтәге балалар өчен чыгарылачак. Ләкин безгә ярдәмгә бер герой кирәк. Берме яки берничәме ул. Менә шул геройлар ярдәмендә без баланы уенга, әкияткә, билимгә чакыру юлларын эзләргә телибез һәм эзлибез дә аларны. Татар халкының әйтеп китте, Шамил Мөхәҗ, искиткеч зур матур бай әдәби мирасы бар, фольклоры бар. Андагы геройларны куллансагыз, бик әйбәт булыр. Үзегез уйлап чыгарсагыз, тагын да шәп. Әйдәгез балабызга, менә без бит юкка гына чакырмадык, бүген балаларны шулай бит. Менә игътибар итегез аларга. Карагыз, менә алар шундый молодец, алар шундый талантлы, алар шундый булган. Менә шул балалар өчен эшлибез. Алар юкка гына жюри әгъзаләрдә түгел. Менә ул балалар сайлаячак ул геройны, үзләренә яраклы, аңлаешлы, заманча, кызыклы геройны сайлаячакбыз Алла бирсә. Һәм шул геройны инде июнь аеннан ниятлибез журналда яшәтергә, прописка бирергә, теге постоянный дип әйтгәндәйме, һәм төрле формаларда аны күрсәтергә, бәлки алга таба нәшул YouTube каналында да ул тапшырулар алып барырлар, ул геройлар. Төрле кызыклы формалар булдырырга тырышабыз. Шуңа күрә нигездә без татар журналы, нигездә без кичкенә яшьтәге балалар өчен башка мәгълүматны нигезләп укырсыз. Рәхмәт. Инде жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итик. Ләйлә, Арслан, Ләйләдән башлыйк. Ләйлә, әкиятләр укырга яратасыңдыр? Әйе. Иң яраткан геройларың бүгенге көндә кемнәр? Минемме? Синең? Аю, бүреләр, төлке, хайваннар. Әниең белән журналлар, әкиятләр, китаплар укыйсызмы? Әйе, әлбәттә. Әни инде журналлар бик тә ошый. Миңамы? Салават күпере. Ни өчен ошый ул сиңа? Онда бар, уяр әйберләр укып була. Рәсем ясап була. Вакыйатлар укыйм. Әни белән бергә. Ландыш менән балалар журналы нинди булырга тиеш дип саныйсыз сез? 3 балалы әни Ландыш. Безгә инде Салават күпере бик ошый. Мәсәлән, минем улыма Әнвәргә, ул безнең кроссвордлар чишергә бик ярата. Ләйлә безнең хәзер үзе өйрәнгән укырга, ничек өйрәнгәндер белмим. Былтыр өйрәнгән, укый белә, әкиятләрне үзе дә укый. Хәзер инде Шаян ТВ каналыннан әкиятләрне алып баргач инде бөтенесен җыя да, төмне әкиятләр Ләйлә сөйли үзгә хәзер. Миңа Салават күпере бар яктан да ошый. Мин үзем үскәндә укыган журнал, шуңа күрә бәлки үз чиратымда әйтеп үтәсем килә, теге безнең бит инде хәзер балалар күп балалар социаль челтәрләрдә утыралар. Уеннар уйнап, бәлки берәр уен фәлән шикелле, менә шундый бер рубрикамы шунда берәр уен шикелле әйбер дә кертеп булыр дип бәлки шундый фикер бар. Булай теге бөтен балалар да кызыксынсын өчен инде. 5 яшьлек балалар гына түгел, зур балалар да. Шуңа күрә шул безгә ошый, без яратабыз Салават күперен. Инде сезнең белән бергә тагын да яхшырга язсын. Әйе. Хәзер Арслан, сезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Сезнең яраткан геройларыгыз бармы бүгенге көндә? Арслан. Мин Суанасы һәм Шүрәле яратам. Журналлар, китаплар укыйсызмы әниең белән? Әйе, Үзең укый беләсеңме соң әле? әйе. Гүзәл, менә шулай сез
ничек дип саныйсыз? Бүгенге көндә нәрсә җитми татар балаларына мәгълүмат җиткерү өчен нинди формалар тагын кирәк бүгенге көндә? Хәерле көн, беренчедән. Һәм әлбәттә без Салават күперен әлбәттә бик яратабыз. Бездә ул журналлар бар. Һәм минемчә ниндидер яңа, бәлки сулыш кертергә кирәктер. Теге бар бер Ул сулыш нәрсәдән гыйбарәт булырга тиеш? менә баш биттән башланырга тиештер ул, бәлки. Менә ниндидер яңалык булырга тиеш. Без аны әлбәттә соңыннан сөйләшербез. Нинди яңалык? Ул сюрприз булыр, әлбәттә. Әмма менә баш битеннән башлап, менә ничектер яңа сулыш кертергә кирәк. Бәлки, менә без карыйбыз бит инде, рубрикалар, кызык рубрикалар бар, уеннар бар. Бәлки, менә бәйгеләр булырга тиеш. Һәм бик әйбәт бүләкләр булырга тиеш. Мәсәлән, шул ук театрга барып спектакль карау, я берәр артист белән, мәсәлән, шундый рубрика булырга мөмкин. Ниндидер артист турында мәгълүмат, ул яшь кичкенә вакытта нинди иде, хәзер зур үскәч нинди булды, нинди аның теләкләре иде, хыяллары һәм шул хыяллар тормышка аштымы, юкмы. Һәм берәр нинди өч сорау булса, әгәр дә шул сорауларга бала җавап бирә ала икән, бәйгедә шул артист белән очраша, мәсәлән, ниндидер менә безнең тере диалог булырга тиеш. Мәсәлән, фотолар шундый сыйфатлы булырга тиеш. Мәсәлән, театр бит инде элгештән башлана, һәм обложкасы да ул менә обложкадан башлана, башы битне әйме. Менә журналны кулда рәхәт тотарга, менә ниндидер, менә шундый сыйфатлар, минемчә, шундый теләкләр. Әмма ул хәзерге вакытта да, бүгенге вакытта да бик әйбәт, балалар аны яраталар, карыйлар. Ул матур, әмма үсеше булсын, тагын да матуррак булсын ул журнал. Рәхмәт. Менә залда Шаян ТВ җитәкчесе Рәмилә Сәхәбетдинова шулай ук фикерен беләсе килә. Менә бу үзгәртеп курудан, бу яңа сулыштан нәрсә көтәсез? Әлбәттә, хәерле көн, коллегалар. Мин бик шатмын мине чакыруыгыз өчен, чөнки балалар өчен масса күләм мәгълүмат чаралары бердәм булырга тиеш, бергә эшләргә тиеш. Һәм безнең балаларны тәрбияләүдә, балалар өчен журналлар, телевидение зур роль уйнарга тиеш. Менә сез бердә ялгышмагансыз. Бүген Шаян ТВ каналының алып баручыларын чакыргансыз. Менә Арслан да бездә күптәннән актив катнаша инде. Ләйлә бездә кичкә киятләрне көн сайын тапшыруын алып бара. Әлбәттә, мин бик күп әйбер көтәм, чөнки мин үземнең улым да менә Салават күперен укып үсте. Мин инде үзем аны 30 ел дәвамында укыйм, бик яратам, бик күп мәгълүматлар алам. Балалар өчен журнал, ул анда бик күп мәгълүмат булырга тиеш балалар өчен, әйме? Шигырьләр сөйләгәндә дә, мәсәлән, балалар бакчаларында йөрүче балаларга да, тәрбиячеләргә дә, башлангыч сыйныф укытучылары өчен дә, укучылар өчен дә бик күп мәгълүмат булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм әлбәттә мин бизәлеше буенча бик күп сораулар бар, бизәлешендә үзгәртергә кирәк. Балалар хәзер бит инде алга бара. Бик ачык, бик төсләр күбрәк кулланырга кирәктер дип уйлыйм мин. Аның исемен, шулай ук Салават күпере исеме бик матур, бик тирән мәгънәгә ия. Һәм киләчәктә бәлки мобиль кушымта да ачып җибәрергә кирәктер. Барыбер безнең балалар хәзер гаджетлар кулланалар, бик күп әйберне гаджеттан укыйлар. Һәм нәрсә әйтәсем килә, безнең Салават күпере геройлары безнең Шаян ТВда да яшәргә тиеш. Һәм безнең геройлар бергә дус тату яшәп, балалар өчен бик күп мәгълүмат бирә торган масса күләм мәгълүмат чараларына әверелергә тиеш дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Шулай ук студиябызның кунагы Салават күпере журналын гамәлгә куючы аның беренче баш мөхәррире булган шәхес Зиннур абый Хөснияр. Сездән дә сорыйсым килә. Менә балалар үзгәрә дибез. Балаларга ярап булмый дибез. Сезнең фикерегез? Моннан 30 ел элек Мәскәүдә Россия язучыларының съезды җыены уза. Шул вакытта безнең Салават күперенең беренче саннары ничектер, ни рәвешләдер Сергей Михалков қолына барып керә. Һәм ул съезд алдында журналны күтәреп. Менә татарлар уларның ишәптә китап ди. Менә татарлар нинди китаплар чыгаралар ай сайын. Татарлардан үрнәк алагыз дигән сүз әйтә. 30 еллык булган хәл бу. Менә хәзер
бигрәк тә соңгы айларда безнең Татмеди балалар журналларын шулай ук менә ТНВ белән бергә, Шаян ТВ белән бергә тагын да халыкка күбрәк, балаларга күбрәк тарату өчен бик актив башлап җибәрде. Чөнки тәрбия, бигрәк тә бу интернет заманында, бу ыгы-зыгы заманда, рухиятның дефицит була барган заманда тәрбияне әгәр дә балалардан башламасак, балалардан алып бармасак, ул бер дә дөрес булмас иде. Һәм аннан соң заман гел үзгәреп тора. Заманның үзгәргәнен көтәргә ярамый, чөнки бала көн сайын үсә, атна сайын үсә, ай сайын үсә. Әгәр дә без аны шушы рухи тәрбиядән мәхрүм итәбез икән, без киләчәктә нинди буын тәрбияләрбез дигән сорау туа. Рәхмәт менә Татмедиягә, бу эшкә, балалар тәрбиясе эшенә бишектән алып шулай актив керешкән өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Тагын 30 елдасында Мәскәүдә мәндә бүтән җирдәме Салават күперен күрсәтеп, менә татарлардан үрнәк алыгыз диярлек булсын. Амин, шулай булсын. Инде коллегалар сезгә сорау бирергә рәхим итегез. Иде журналы Гөлсә Закирова, минем шундый сорауым бар иде. Сез яңа бәйге дигәчтен яңа геройлар эзлисез булып чыкты. Ә менә сабыйларның инде яратырга өлгергән Шүркә кая китәчәк? Пенсиягә җибәрәсезме, калачакмы? Шүркә без дөрестән дә бик күп ел менә бу 2009 елдан безнең журналыбызда Шүркә исемле урман малае яшәде. Ул гади Шүркә түгел, ул Шүрәленең оныгы. Без аны яраттык. Балалар да менә бер буын үстерде ул Шүркә. Шулай бит. Хәзер инде ул үстем ди, мәктәпкә бар инде. Шуңа күрә без аны урман мәктәбенә зур букча тутырып, урман мәктәбенә җибәрдек. Ул исән-сау укып ята, сәламнәрен җибәрә. Кай вакыт килеп тә китә әле. Кай вакыт балалар бакчасына барып, мәктәпләргә барып, сәлам биреп тә китә үзенчә. Без аны яратабыз, ул исән-сау, Аллаһка шөкер, озын гомерле булсын. Шуңа күрә урман мәктәбенә әле журнал аша да сәламнәрен җиткерер сезгә Алла бирсә. Ул исән-сау. Тагын сораулар. Менә геройлар дигәннән сорыйсы килә, Зилә. Шулай да менә геройларга нинди таләпләр куясыз? Сез менә бәйгедә катнашучылар нинди таләпләргә туры килгән геройлар тудырырга тиеш була? Иң мөһиме ул безнең теге целевая аудитория дип әйтәбез инде, безнең аудиторияга аңлашырлык һәм ярарлык булырга тиеш. Шуннан соң ул зәвыклы булырга тиеш. Чөнки безнең жюри әгъзалары ул балалар гына түгел, Татарстанның халык язучылары, җәмгыять эшлеклеләре, халык рәссамнары. Анда 18 кеше без мөмкин кадәр объектив булсын өчен зур үз өлкәләрендә чын мәгънәсендә профессионал булган кешеләрне чакырдык. Шуңа күрә аның зәвыгын алар белән караячаклар. Шулай без теге заманадан калышмыйча теге трендларны белергә тиеш. Шулай бит дизайн трендларында да бу бер критерий булачак. Гомумән бүтән критерийларны тәмләп язып чыктым нигезләмәдә. Шуннан игътибар белән укый алырсыз. Иң элек ул балага аңлаешлы булсын, позитив булсын, татар рухлы булсын. Балаларның яраткан дусты булырлык. Якын дусты, сердәше, ул аны ай сайын көтеп алырга тиеш. Менә минем дустым бу юлы нинди маҗараларга чакыра икән, нинди әкиятләрдә бергәләп сәяхәт итәрбез икән, нинди комиксларда, нинди кызыклы маҗараларга эләгербез икән бергә диеп. Менә Шүркә бик күп балалар өчен шундый булды. Ләкин ул да үсеп җитте, менә ишәтәсең, яшь бара, тормыш бара дигәндәй. Шуңа күрә яңа геройлар рәхим итегез, көтәбез сезне. Булгар радиосы. Хәерле көн, исәнмесез, Булгар радиосы, Зөлфия Гыйльметдинова. Минем ике балам да әлеге журналны кичкенә вакыттан яратып укый, һәм мин шуны күрәм, сизәм. Чит илдә нинди балалар журналы бар, безнең Россия күләмендә нинди рус телле журналлар бар, безнең Салават күпре татарча журнал сыйфатында әлеге журналлардан, заманча ысуллардан калышмаган бердән-бер басма дисәм дә дөресрәк булыр, чөнки менә күп еллар күзәтеп киләм. Шул ук бизәлешенә карата һәм шул ук чит илдәге журналлар бүләк бирә башлаганнан бирле сез шулай бүләк бирә башладыгыз һәм
менә бу мобиль кушымталарга интернет киңлекләренә чыгу дигәннән хәтерләвемчә тәмле тел дигән кушымта бар иде сезнең. Без махсус планшетлардан балалар белән андагы уеннарны уйныйдырыйк, Салават күпер журнал битендә алган уеннар иде ул, үзегез уйлап чыгарган һәм ниндидер ул өстәмә мобиль җайланмада өстәмә бер журнал буларак барды. Һәм нишләптер менә әлеге кушымтагыз күренми, бәлки сезгә журналны интернет киңлекләренә чыгару дигәндә әлеге мобиль кушымтаны, әлеге уенны тәмле тел кушымтасын яңартып, яңа сулыш өреп, шул эшне генә дәвам итәргәдер. Менә бик уңышлы үрнәк иде ул. Рәхмәт. Рәхмәт сорау өчен мин аңлатасым килә. Сез аңларга тиеш, безнең бурыч инде яңа Салават күпере. Ул инде гәҗиттә кыягызда гына калырга тиеш түгел. Безнең бурыч тора тулы бер зур дөнья барга китерергә. Шушы тулы дөньяның бер 10-15% гына журнал формасында булырга мөмкин. Аның калган өлеше шушы геройлар, Салават күперендәге геройлар, алар инде милли тәрбия бирүче геройлар, уеннар рәвешендә инде безнең тарихыбыз, мәдәни мирасыбыз белән таныталар балаларны, ләкин алар яшәячәкләр телевидениедә, алар яшәячәкләр китапларда, алар яшәячәкләр уеннарда, алар яшәячәкләр YouTube каналында, ниндидер теге программаларда. Һәм безнең инде бурыч менә шушы геройлар исәбендә балачага заманча ниндидер бөтен мөмкинлекләрне тудыру. Менә монысы иң төп принципиаль момент. Сез аңларга тиеш, бу журнал белән генә чикләнеп калу түгел. Монда катнаша шуның өчен махсус рәвештә Шаян ТВ каналы, Татар китап нәшрияты һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте. Һәм безнең инде бурыч шушы геройлар өчен тулы дөнья барлыкка китерү. Өстәп әйтәсем килә, бу беләсезме, хыяллар түгел. Бу инде менә бу Шамил хаҗи сүзләре, алар күпмедер дәрәҗәдә тормышка ашырыла торган әйберләр. Чөнки менә Салават күпере дигәндә, менә монда күптән инде безнең QR код бар. Сез күргәнсездер. Һәрбер материалда диярлек менә монда QR код. Без уйлап чыгарган әйбер түгел, гади әйбер. Димәк, менә бу кул эше күрәсезме? Ул монда гына журналда гына түгел, аны ничек эшлисе дөрес итеп, ничек кисәсе, ничек ябыштасы, аның видео тапшыруы бар интернетта, YouTube каналда бүгенге көндә. Һәм әгәр дә мәсәлән берәр әкият, шигырь бирәбез икән, без ул язучыга мөрәҗәгать итеп, ул әкиятне үзе укып күрсәтә балага. Димәк, әгәр дә әнинең табак савыты җуасы бар икән, ул YouTube каналын ачып куя да, Ринат Харис баласы, мәсәлән, әкият укып бирә, яисә шигырь укып бирә дип әйтә 5-10 минут, минемчә балага рөхсәт. Менә шундый видео тапшырулар карак, инде алар татарча булса, үзебез эшләгән булса, бигрәк тә әйбәт. Татарстан китап нәшрияты дигәндә бүгенге көндә безнең әзерләнә китап. Ул берничә айдан Алла берсә инде бастырылып та чыгар. Ул менә шул Салават күперенең 30 еллык уңаеннан уеннардан торачак. Без бит инде беләбез, баланың иң җайлы усул, баланы тәрбия ул уен. Менә уен аша без аңа тәрбия белем бирергә омтылабыз һәм шул китапны минемчә ул бик тиз алынып бетәчәк. Балалар уеннар яраталар, шулай бит дидактик уеннар чыккан китаплар юк бүгенге көндә. Шуңа күрә без бу яктан беренче булабыз, Алла берсә. Сөйләр сүзен калганнарын күрерсез. Бәлки мобиль приложение. Мобиль приложение дигәндә дә менә мобиль кушымта кирәк. Без килешәбез, бу эшне Алла берсә тәмле телне үзебез эшләп, ничек җаен беләбез дип әйтик инде, ул әле беләсезме, менә заманына күрә тагын бер әйбер булды. Без бит инде кайбер битләр безнең татарча, русча һәм инглиз телләрендә без полилингваль яклы, без ягъни балалар татарча гына түгел, башка телләрне дә әйбәт белергә тиеш дигән фикердә. Шуңа күрә тәмле тел кушымтасы ул өч телне өйрәтә иде. Һәм бәлки алга таба да без телләрне үстерү әйберенә бу кушымталарны эшләрбез. Бу инде яңа герой булса, Алла берсә, ул геройны инде бөтен җиргә җибәреп була. Ул инде бөтен яктан бала белән аралашачак дип ышанабыз үзебезчә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Менә Ләйлә микрофонны тотып утыра, аның бик сөйлисе килә, Ләйләгә бер сорау бар. Ләйлә, менә син бит инде жюрида, син бәя бирергә тиеш булачаксың. Күп геройлар китерәчәкләр сиңа, рәсемнәр. Анда песиләр дә күп булачак, этләр, син яраткан аюлар, төлкеләр. Син ничек сайларсың икән? Авыр булыр микән сайларга? Иң ошаганы нинди булыр икән? Мин белмим, әле
Песи mi, et mi, bürü mü, tülkü mü, аю mu bilmeyeyim. Мен инопланетяннар китерсәләр, йыланнар китерсәләр, нәрсә дип әйтерсең микән? Мин Ошарга мөмкинме сиңа аларда? песи дип әйтермен, мин песи телим әле. Бәләкәй, ну, песи баласы. Бу инде бәйгедә катнашырга Килә теләүчеләргә. аласы, килә кибеттән. Арсланнан да сорыйк шушыны. Арслан, күп геройлар китерсәләр, сиңа ничек сайларсың икән? Иң яраткан геройларың. Менә Арслан хәзер әзрәк кошыл. Әйе. Шунда килгәндә Микрофонга ярым мәсәлән. Әни төп биттә анда әгәр дә менә кызык белмим каян анда кыш бабай булса ди бик шәп булыр идем әйтәм ниндирәк. Әгәр дә ул кыш бабай авырган балаларга бүләкләр бирсә ди менә ниндидер шундый булса ди герой әйбәт булыр иде дип белмим каян килгәндер аның башына менә мондый фикер. Бәлки ул бит кайчандыр кыш бабай булды обложкада, бәлки менә тышлыкта әйем, бәлки шуныдыр аның искә төштедер ул. Ну, менә кемдер менә хыялларны тормышка ашырырга берәмди кеше булырга тиеш. Менә кыш бабайдыр ул. Димәк, ул герой кеше булырга тиеш дип саныйсыз. Әлегә әйтә алмыйбыз, карарбыз. Минем өстисе килә сезгә, бу бәйгедә бит инде рәссамнар гына катнашырга тиеш түгел. Бәлки без республикабыз бай төрле иҗат кешеләренә. Минем уйлавымча монда катнашалар теләгән бөтен кешеләр. Язучылар, шагыйрьләр, ниндидер журналистлар, аларның ниндидер электән калган, яткан, дөнья күрмәгән ниндидер идеялары булса, ташландык ниндидер проектлары булса, аны тургызучылар килсә, ниндидер яңалык кертәселәр килсә, гомумән без чакырабыз монда рәссамнарны, язучыларны, шагыйрьләрне һәм иҗат актив булган журналистларны бөтенесе монда катнашырга. Менә безнең президентыбыз ничек әйтте, татар телендә сөйләшү ул модно, современный булырга тиеш. Менә шул журналны балалар бит инде хәзер төрле түгәрәкләргә йөриләр, мәктәпләргә. Менә шул журналны рюкзагында йөртергә аның өчен горурлык булырга тиеш ул. Менә модно булырга тиеш. Менә әллә ничек кенә түгел, мин Салават күперен укыйм, менә модно. Шуңа күрә аның тышлыгы да модный. Менә ничектер менә шундый заманча булырга тиеш. Рәхмәт, инде бәйгедә катнашырга әзерләнүчеләр бу таләпләрне истә тотарлар дип ышаныйк. Коллегалар, тагын сорауларыгыз калдымы? Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Зур уңышлы Зиләнең бер бик мөһим яңалыгы бар. Әйтеп киттек, менә март аенда 30 ел булачак. Менә бу кулымда күрәсезме тора торган. Менә бу матур, искиткеч матур журнал беренче тапкыр дөньяга чыгуына. Һәм без бу журналны һәрбер укучыга бүләк итәсебез килә. Шуңа күрә без аның PDF форматын булдырдык. Һәм salavatko'prik.com сайтында үзе теләгән һәрбер кеше язып җибәрә дә миңа кирәк бу журнал дип үзенең адресын. Һәм ул сезнең электрон почтагызга киләчәк. Менә шундый бүләк итеп, аннан соң инде бу искиткеч ностальгия дип үзебез укып үскән искиткеч матур журналны һәр нәрсез балагызга, үзегезгә булдыра аласыз. Менә шундый бүләк сезгә Салават күпереннән. Рәхим итеп кабул итегез. Бик зур рәхмәт. Димәк, форманы тутырабыз сайтка кереп, һәм сезгә җавап булып килә шушы PDF вариант. Уңышлар сезгә, бик зур рәхмәт килүегез өчен. Коллегалар, барыгызга да хәерле эш көннәре.